Дусларым, сәлам сәлам! Шаян тауда кичке әкиятләр вакыты җитте. Бүген мин сезгә шаян кырмыска турында әкият сөйләрмен. Әкиятебезне башлыйбыз. Бар икән ди дөньяда кырмыска, буе кыска. Көннәрдән бер көнне ул чирәм арасында кайгырып елап утыра икән. Ни кызыгы бар икән бу дөньяның? Булса иде буем, булса иде көчем, мин дә куян шикелле йөгерер идем, бөтен нәрсәне күрер идем. Булса иде канатым, булса иде куәтем, мин дә сандугачтай булып очар идем, күкләрне кочар идем. Шул вакытта якында гына Җырлый торган тавыш ишетелә. Мин бик шаян кырмыска, мин бик наян кырмыска, булсам да нечкә биле, мин дөньяда бик көчле. Моны ишетеп, кырмыска буе кыска елаудан шып туктый. Ни күзе белән күрсен, үзе шикелле бер кырмыска чабып йөри икән. Атлап бармый, сикерә, сикерә бара. Күтәренке күңелле, ә үзе җырлый икән. Мин бик шаян кырмыска, мин бик наян кырмыска булсам да... Шаян кырмыска елак кырмысканы күреп ала да, аптырап туктап кала. Хе, шундый матур кояшлы көнне оялмыйча елап утырасың түгелме? Кара-кара күз яшеннән күл җыелып бара. Хәзер агып китәсен бит. Агып китсәм, китәрмен. Син китмисен бит, сикерүеннән бел әйдә, дип җавап биргән тупас кына елак кырмыска. Сикерү була ул миннән. Синең төсле елап утырмам инде. Ник җылыйсын, әйт ичмаса. Бу сүзләрдән соң елак кырмыска тынычлана. Еламый, ни хәл итим, ди ул. Үзен уйла инде. Аякларым нечкә, үзем кечкенә. Куян булып чаба алмыйм, сандугачтай булып оча алмыйм. Һей, нигә сиңа сандугач булып очып йөрергә? Нигә кирәк сиңа куян булып чабып йөрергә? Безнең үз эшебез бар бит. Кырмыска буе кыска бик гаҗәпләнә. Кит инде, юкны сөйлисендер. Синең белән мин нәрсә эшли алабыз? Үзебез кечкенәләр, үзебез Әйе, дип көлеп җибәрә шаян кырмыска. Без синең белән бик-бик кечкенә һәм тешкенә. Уф, кечкенә шул, дип кабатлый кырмыска буе кыска. Әнә кара, агачлар нинди зур! Көне буе менсәк тә, без аның башына менеп җитә алмас идек. Зур шул, дигән елак кырмыска. Ә менә бездән башка ул агачлар зур булып үсә алмас иде. Ничек инде ул алай? Менә ничек, күрәсеңме, коңгыз бара. Хәзер ул агачның кайрысын каезларга тотына. Агачны һәлак итә. Без аны тотыйк та өебезгә алып кайтыйк. Хәзер елак кырмыска көлә башлый. Хе-хе, кайтырсын менә, зур ич ул! Без сатулашып торган арада Коңгыз тотар да качар. Күр дә тор менә, агачны һәлак итә. Шаян кырмыска шуны әйтә дә, коңгыз артыннан китә. Ике-өч сикерүдә ул аны куып җитә. Ләкин ялгызы берни эшләтә алмый. Хәзер инде теге елакны чакырмыйча булмый. Нишләп анда утырасын? Кил тизрәк, булыш миңа, ди ул. Кырмыска буе кыска моның янына килеп җитә. Болар икәүләшеп коңгызга ябышалар. Икәүләп сөйрәп китәләр моны. Карт агач, башын аска иеп. кырмыскаларны озатып кала. Рәхмәт сезгә, уңган кырмыскалар, ди. Кеп-кечкенә ике кырмыска җырлый-җырлый кайтып китәләр. Мин бик шаян кырмыска, мин бик наян кырмыска. Булсам да нечкә билле, без үзебез бик көчле. Кызлар, малайлар, сезгә әкият ошадымы? Дуслыкта көч, шуны онытмагыз. Ә бүгенгә сау булыгыз!